Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне яңа 2026 ел белән тәбрик итәбез. Яңа елда сәламәтлек, йортларыгызга иминлек, күңел тынычлыгы, бәрәкәтле мул тормыш, зурдан-зур уңышлар телибез һәм Атна информацион программасын карарга чакырабыз. Безнең бүгенге чыгарылышта Теләкләр чыршысы үткән ел ахырында балаларның теләкләрен үтәде. Сәләтле балалар һәм әтиләре махсус хәрби операциядә булган балалар өчен район башлыгының махсус чыршы бәйрәме булды. Яңа ел алды көннәре могҗизаларга бик бай була. 30 декабрь көнне районыбызда Теләкләр чыршысы дип аталган акция тормышка ашырылды. Әлеге акция кысаларында керемнәре яшәү минимумыннан кимрәк булган гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балаларның хыяллары тормышка ашырылды. Кыш бабай кар кызы һәм аларның ярдәмчеләре балаларны сөендерү өчен бик ныклап әзерләнгәннәр. Юлга кузгалыр алдыннан автобуска шыплап бүләкләр тутырылды. Иң элек алар якынрак булган байлар сабасындагы Сейфуллиннар гаиләсенә килделәр. Әлеге гаиләдән 9 яшьлек Ильяс Кыш бабайдан робот-трансформер сораган булган. Кыш бабай аңа нәкъ ул сораган бүләкне тапшырды. Шулай гаиләдәге 12 яшьлек Булатны һәм 4 яшьлек Даниярны сөендереп, шахмат һәм машина бирелде. Тенеке авылында яшәүче Хисамиевлар гаиләсе Кыш бабайны иртәдән үк көтә башлаганнар. Өлкән бала Ранил Теләкләр чыршысы акциясе кысаларында велосипедлы булды. 4 яшьлек игезәкләр Айзат белән Илзатны сөендереп, Кыш бабай пульт белән идарә ителешле машиналар бирде. Балалар белән бергә әти-әниләре дә ихластан сөенделәр. Кыш бабайга хат язган идек. Менә бик каты зарыгып көттек. Аллага шөкер килделәр. Рәхмәт сезгә. Улыбызга сәпит сораган идек. Аңа менә зур сәпит булды улым, җәйгә Алла бирсә йөрергә. Энеләренә дә менә бик хыялланганнар, менә бу пультлы машина чын-чынлап бик хыялланганнар ялар шундый зур пультлы машина турында. Ансы дагы бик зур рәхмәт сезгә, аларның дагы теге хыялларын теге тормышка ашырган өчен. Бик зарыгып көттек инде без бүген Кыш бабайны иртәдән бирле. Аннары Кыш бабай һәм кар кызы утырган автобус Иләбәр авылында яшәүче Кәримовлар гаиләсенә ашыкты. Алар әлеге гаиләдәге игезәкләр Ралинага алмаз мозаика, Раязга конструктор тапшырдылар. Теләкләр чыршысы акциясе кысаларында исә 7 яшьлек Риназга йөгерү юлы бүләк иттеләр. Әниләре Альбина ханым яңа ел могҗизалар вакыты ышанырга гына кирәк икән дип сөенече белән уртаклашты. Шушындай мөмкинлеге чикләнгән балаларга багышланган шушындай акция булгач, мин беренче тапкыр язып карадым. Рәхмәт әйтәсем килә үземнең җитәкчелегемә. Менә шушы бала сорауы буенча кергәндә бернинди каршылыкка очрамадым һәм Кыш бабайга рәхмәт әйтәсем килә. Шушы яңа елда чын зур бүләкләр белән сөендергән өчен шушы балаларны бик зур рәхмәт сезгә. Явлаштау авылында яшәүче Фәйзрахмановлар гаиләсенә дә Кыш бабай белән кар кызы сөенеш алып килделәр. Нурсилгә тавыш картасы, энесе Кәримгә наушник тапшырдылар. Могҗизалы бәйрәм алдыннан балаларның теләкләрен чынга ашыру өлкәннәр башкарыла торган шатлыклы да, игелекле дә, шул ук вакытта җаваплы да эш. Без инде үзебез дә яшьтән үк үстек бит инде Кыш бабай бар дип, ул чыннан да бар. Аңа һаман да ышанып яшибез. Инде менә традицион рәвештә бөтен Рәсәй күләмендә безнең Елка желаний акциясе старт алды дип әйтергә кирәк. Шушы акция кысаларында безнең районыбыз балалары Кыш бабайга хатлар яздылар. Һәм инде менә шушы акцияны без бүген башкарып йөрибез. Аларның теләгән теләкләре чынга аша кабул була. Чыннан да аларның хыяллары бик киләчәккә якты караш белән үзләрен хәрәкәттә тутырга, аларның исәбе алга таба да үзләре үстендә шөгыльләнергә һәм инде үзләренең нинди булса хыялларын чынга ашыру дип ышанып каласы килә. Шулай бит Кыш бабай. Ул балаларга бүләк биргәннән соң аларның йөзләрендәге нурлар бөтен бабайның арганлыкларын оныталар. Көне буе балаларга гел яхшылык кына эшләп, бүләкләр генә таратып йөрим. Шуңа күрә бабай ару талны белми, гел шушы мотор эш белән шөгыльләнәчәк. Безгә бик ошый безнең эшебез, балаларга күңелле безнең белән, алар ышаналар безгә, хатлар язалар, уенчыкларны күргәч сөенәләр, уйныйлар, җырлыйлар. Аннары Кыш бабай һәм кар кызы Татар Икшермәс авылында яшәүче Гүзәл Дәүләтгәрәеваны сөендерү өчен юлга кузгалдылар. Яңа ел каникулларында Саба урта мәктәбе һәм Саба аграр көллияте актлар залларында 1-11 сыйныфларда белем алучы барлыгы 480 бала өчен район башлыгының чыршы бәйрәме узды.
Бәйрәмдә районыбыз мәктәпләренең уку алдынгылары, олимпиадаларда җиңүче, спорт, җыр бию, рәсем сәнгатен үз итүче, төрле бәйгеләрдә уңышлы чыгыш ясаучы, сәләтле балалар һәм әтиләре бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы укучылар килгән иде. Әлеге балалар өчен мәгариф учреждениелары хезмәткәрләре онытылмас бәйрәм оештырдылар. Саба урта мәктәбендә 1-5 сыйныф укучылары җыелды. Балалар кызыклы мастер-классларда катнашты, әкияти бәйрәм тамашасын карады, җырлы биюле чыгышларны күзәтте. Аларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов яңа ел белән котлап, киләчәктә дә уңышларга ирешүләрен, шиксез рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм якты, тыныч, матур киләчәк теләде. Сез o bizning eng zo'r boyligimiz. Sizdan zo'r boylik yo'q. Birinchidan әтиәнигә zo'r boylik, ikkinchidan endi davlatimiz, bolalar bor ekan, elimiz bor, avlimiz bor, ham endi kelajak turmushimiz da bor. Shuning uchun eng qadrli siz, hurmatli bolalar. Минем шәҗәрәм бәйгесендә актив катнашып җиңүгә ирешкән укучыларны һәм аларның җитәкчеләрен котлап, районның архив бүлеге җитәкчесе белән бергә район башлыгының рәхмәт хатлары, күчтәнәчләр тапшырдылар. Аграр көллият залында 6-11 сыйныф алдынгылары тәбрикләнде. Кызыклы яңа ел бәйрәме үткәрелде. Район башлыгы Рәис Миннаханов аларга да үзенең ихлас котлауларын җиткерде. Әлбәттә, һәр ике бәйрәмгә дә балаларны яңа ел белән котларга Кыш бабай белән Кар кызы килде. Яңа ел бәйрәмнәре югалтуларсыз булмады. Сатыш авылында туып үскән Галиев Булат Алмаз улы Украинада бара торган махсус хәрби операциядә катнашып, илебезне дошманнардан саклау өчен хезмәт иткәндә һәлак булды. 10 гыйнвар шимбә көнне Югары Симет авылы халкын уртак кайгы бик зур югалту берләштерде. Украина җирендә барган махсус хәрби операциядә һәлак булган авылдашлары Радик Равил улы Габдрауф белән хушлаштылар. Галиев Булат Алмаз улын соңгы юлга озатуда Саба муниципаль район башлыгы Миннаханов Рәис Нургали улы, Россия федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Никиташин Андрей Геннадьевич, Саба һәм Теләче районнары хәрби комиссары Закиров Фәнис Фәрит улы, Сатыш авыл җирлеге башлыгы Шәфигуллин Фаил Фәхим улы, Сатыш авылы имам хатибы Алмаз хәзрәт катнашты. Булат Алмаз улы тыныч тормышта бик ярдәмчел, тырыш кеше булып яшәде. Авылдашлары, дуслары да соңгы юлга сыкырап елап узатты. Булат Галиев Байлар Сабасы бистәсендәге зиратка җирләнде. Булат Алмаз улы намуслы һәм ватанга тугры кеше үрнәге булып калачак. Батырларга мәңгелек дан. Югары Симет авылында туып үскән Радик Габдрауфов 2022 елда махсус хәрби операциядә катнашу өчен мобилизацияләнә. 2025 елның 3 июнендә исә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Сугышчан батырлыклары өчен хөкүмәт бүләкләренә лаек. Радик Равил улы белән хушлашу мәрәсимендә Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов, Россия Федерациясе салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров катнаштылар. Симет авыл җирлеге башлыгы Илгизәр Әхмәдуллин, авылның имам хатибы Илнур хәзрәт Муллагалиев, батыр солдатның бала чагын, авылдашлары хәтерендә җуелмаслык булып сакланып калган яхшы сыйфатларын искә алдылар. Авыл имамы Коръән сүрәләре укып, рухына дуга кылды. Батыр сугышчы туган авылы зиратында җирләнде. Радик Равил улы Габдрауфовның урыны җәннәттә булсын. Аның батырлыгы һәм исеме үлемсез. Районыбызда яңа елга аяк баскачта беренче булып туган сабыйны сөенеп каршы алу, аның әти-әнисен зурлау матур традицияларының берсе. 12 гыйнвар көнне Саба бала тудыру бүлегендә районыбызның 2026 елдагы беренче сабые булып дөньяга килгән Зәмирәне зур бүләкләр белән өенә озаттылар. Бәхетле әти белән әни районыбызның Шәмәрдан авылыннан Алиса һәм Айнур Әхәтовлар. 4 гыйнвар көнне Саба бала тудыру бүлегендә дөньяга килгән кызчык гаиләдәге 4нче бала. Әлеге гаиләдә тагын 3 бала. 12 яшьлек Мәдинә, 9 яшьлек Самат, 7 яшьлек Самира үсеп килә. Кыз баланың авырлыгы 3 кило 400 грамм, буе 57 сантиметр. Әхәтовлар гаиләсенең шатлыкларын арттырып, нәни Зәмирәне каршы алырга ике яктан да әби бабайлар килгән иде. Biz үзебез инде 2 малай үстердек. Бусы да көтүп алган балабыз, 3 ыныгыбыз бар инде. Зәмирә көтүп алган ыныгыбыз. Аллага шөкер, исән сау булсыннар. Җыйнаулашып кеттек. Җыйнаулашып бөтенебез дә кеттек. Исән сау булсын дип
бик яратабыз, хәзер үк яратабыз инде. Әгәтевләр гаиләсенең шатлыгын уртаклашырга килгән Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримов аларга район башлыгы Рәис Миннеханов исеменнән бүләк тапшырды һәм изге теләкләрен җиткерде. Саба үзәк хастаханәсенең баш табибы Марат Йосыпов та гаиләне тәбрикләп, аларны бүләкләр белән сөендерде. Зәмирә исеме акыл, намус белән тыныч кына үзенең максатына ирешүче дигәнне аңлата. Районның ЗАГС бүлеге җитәкчесе Миләүшә Вакказова бәхетле әнигә Сабыйның иң беренче документын туу турында таныклык тапшырды. Айнур белән Алиса бик зурладылар. Сөенишебезне дә, дулкынлануыбызны да яшерә алмыйбыз диделәр. Исән сауларны үстерергә ясын инде. Ул бит бары ответственность укытырга да кирәк. Все равно Гәйбәт, аның табибләре дәген, табиб вообще теге караулары даган, палатага да нишәбен тәмәкереп карыйлар. Теге табып чыккач та дип әйтәм инде. Бик яхшы карыйлар. Чиста, пөхтәлек бөтен җирдә. Зурлаганнары өчен җитәкчеләргә, роддом сотрудникларына бик зур рәхмәт. Гаиләнең иң зур байлыгы балалар. Алар белән болытлы көннәр дә аяз, тормыш авырлыклары да куркытмый. Бала үстерүче гаиләләргә дәүләт тә төрле яклап булыша. Сау сәламәт, иманлы, илебезнең киләчәге булырдай балалар үстерергә насыйп булсын. Әскәровлар быел яңа гаилә төзегән, гомергә иңне иңгә куеп бергә атларга сүз куешкан беренче пар. Агымдагы атна башында байлар сабасының ЗАГС бүлегендә яңа 2026 елның беренче пары язылышты. Яшь парны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримов, район башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Ирек Гарипов, Килдебәк авыл җирлеге башлыгы Нияз Захидуллин эш урыннарыннан җитәкчеләр тәбрикләде. Яңа елда тәүге парның тормышларында иң мөһим вакыйгаларның истә калырлык бәхетле мизгелләренең берсе иде бу көн. Күрше авылларда яшәп, бер мәктәптә белем алсалар да бер-берсенә игътибар бирмәгән Алинә һәм Райнурны интернет челтәре якыннан таныштыра. 2025 елның февраль аенда Райнур Алинәгә социаль челтәрләр аша сәлам хаты юллый. Алар пар буларак очраша башлый. Матурлыгы, тыйнаклыгы, миңа карата хөрмәте, поддержкасы. Менә шул яклары теге бик ошады. Озак та үтми шул ук елның көз айларында Райнур сөйгәненә тәкъдим ясый. Мен юк, мен әле эштән соң ем, бүләйтәбез барабыз диде, вообще башыма да килмәде. Килдебәк авылы кызы Алинә Саба районы суд приставында 3нче разрядлы өлкән белгеч булып эшли. Россия дәүләт гадел хөкем университетында читтән торып белем ала. Туктар авылында туып үскән Райнур Мингәр медспада техник хезмәткәр. Яңа туган Әскәровлар гаиләсен эш урыннарыннан җитәкчеләр, авыл җирлеге башлыгы һәм башкарма комитет җитәкчесе Марат Кәримов тәбрикләде. Килә төпле аягыз белән 2026 ел сезнең туегыз белән ЗАГС бүлегендә башланып китә. Беренчедән инде үзегезнең тормышыгыз шулай парлы, бер-берегезне хөрмәт итеп, озак булсын, матур итеп, бер-берегезне тапкансыз, бер-берегезне аңлагансыз. Инде Аллаһ Тәгалә адәм балаларын шулай парлы яраткан, шуңа күрә бер-берегездә тынычлык табып, бер-берегездә рәхәтлек табып, сау сәламәт игелекле балалар үстереп, үзегезне, әниятиләрегезне хәерле кешеләр белән, хәерле безнең райондашлар белән, күп балалар белән сөендерегез. Тормыш юлыгызда тырышып хезмәт куегыз. Инде тормышта бер-береңә һәр вакыт урын бирергә кирәк, кайдыр авызын ябып калырга кирәк. Сезнең әниятиләр беләсездер, өйрәткәннәрдер, шуңа күрә тынычлыкта, матурлыкта, сабырлыкта бер-берегезгә хөрмәт белән карап, бер-берегезне яратып, матур итеп яшәргә. Озын ак юллар. Әти-әниләрнең дә балаларына әйтәсе теләкләре, сүзләре бар. Алар да газизләренә хәер фатихасын бирде. Яшь парлар тигезлектә яшәсеннәр инде, сау сәламәт булсыннар, бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсен яратып, бер-берсенә юл куеп, аңлашып яшәсеннәр инде алдагы тормышларында Алла үрсә. Тигез матур тормышның сире бер-береңә юл куюда дип аңлыйм инде. Бер-береңне хөрмәт итәргә кирәк. Балаларга бәхет, шатлык, уңышлар, сәламәтлек иң главный. Бер-берсен аңлап, сонлап яшәсеннәр. Бер-берсенә инде юл куйсыннар. Әти-әниләрнең сүзенә колак салып, үзләрендә төпле фикер булсын инде. Ныклы адымнар белән башлап китсеннәр тормышларын. Безнең хәер фатихалары. Яшьләр алга таба Туктар авылында яшәячәк. Район үзәгендә үзләренең гаилә куышларын булдырырга да хыялланалар. Әскәровлар гаиләсенә чиксез мәхәббәт, парлы озын гомер телибез. 13 гыйнварда искечә яңа елны каршылау кичендә Сабабызның үзәк чыршысы янында район халкы кабат бәйрәмгә җыелды.
Яңа ел белән район җитәкчелеге исеменнән Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Рахимҗан улы Закирҗанов тәбрикләде. Барчагызга да иң яхшы теләкләр инде. Яңа елда безнең бөтен хыялларыбыз тормышка ашсын. Авыртмыйча, матур гына иттереп, елны матур узырга язсын безгә. Бәйрәм каникулында Татарстанда кыш күрше фест проектлары кысаларында район үзәгендә эшләүче оешма предприятие коллективлары көн саен көндез балалар, кич өлкәннәр өчен бик матур күңел ачу чаралары оештырды. Ул Яңа ел елкасы 2026 конкурсы буларак үтте. Әлеге бәйрәм чарасында исә катнашкан коллективларны, җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы булды. Инде Кыш бабай белән Кар кызының да китәр вакытлары җитте. Бәйрәмгә җыелган халыкка алар үзләренең иң изге теләкләрен җиткереп киләсе Яңа елга кадәр дип саубулашып юлга кузгалдылар. Халык аларга хәерле юл теләп озатып калды. Әрчеше янында күңел ачу чаралары дәвам итте. Сабалалар актив ялны ярата, шуңа да рәхәтләнеп җырладылар да, биеделәр дә, кызык уеннарда катнашып күп бүләкләр дә оттылар. Яңа 2026 ел һәркемгә бәрәкәт, тынычлык, сәламәтлек, иминлек, мәхәббәт, хөрмәт, шатлык алып килсен. Эшләрегез уң булсын, изге хыялларыгыз тормышка ашсын. Ә хәзер Яңа ел каникулларында үткән спорт ярышларына күзәтү ясарбыз. 27 декабрьдә кышкы спорт ярышларына старт бирелде. Бу көнне Ямле Сабай яр буенда чаңгыда сезон ачу ярышлары үтте. Чараны ачу тантанасында спортчыларны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, аппарат җитәкчесе Ирек Гарипов сәламләде. Үтеп китеп баручы елда соңгы ярыш дисәк тә була. 2025-26 елы сезонның беренче ярышы дисәк тә була. Открытие лыжного сезона. Быел инде чаңгы сезонын төрле табигать шартлары аркасында соңрак башладык. Ровно бер айга узган елның 19 ноябрьдә шуга башлаган идек. Быел декабрьнең 19-ларында шуга туры килде. Но тем не менее трасса бик әйбәт, әзер. Шушы трассада бүген сезонны ачып җибәрәбез. Барлык катнашучыларга бик зур рәхмәт. Параллель рәвештә республика күләм берничә ярыш бара. Шуңа күрә инде бәлки бу ярышларда кеше әз булыр. Но тем не менее сезонны ачып, сезонны матур итеп кенә сезон дәверендә шуып ябу безнең традициягә әйләнде. Шуңа күрә кабаттан барыгызга бик зур рәхмәт. Инде киләсе елда уңышларыгыз быелгы елга караганда күбрәк булсын. Бер тапкыр пьедесталга менгән булсагыз, 3-4 тапкыр менергә язсын, может күбрәктер. Район ярышын уткан булсак, республика ярышын утырга язсын, һәм башкалар. Ну, иң мөһиме сау-сәламәт булырга, менә шулай хәрәкәттә булсак, Алла бирсә сау-сәламәт булырбыз. Барыгызны да с открытием лыжного сезона. Уңышлар. Чаңгы спорт түрен яратучылар Саба районы беренчелегенә узышты. Анда мәктәп укучылары төрле яшь категориясында хатын-кызлар, ир-атлар бердән алып 5 чакрымга кадәр дистанциядә көч сынашты. Ярышларда Орча, Балтач районнарыннан килгән спортчылар да катнашты. Хөрмәтле райондашлар, менә Иске 2025 елны узатабыз, каршылыйбыз 2026 ел. Барыгызны да чакырып калабыз. Чаңгы трассаларына бер дә булмаса инде чаңгыда шуарга була. Салкында йөрергә күбрәк кирәк, сынырга инде. Минем киңәшем шул сезгә. Рәхмәт. 68 яшь миңа бүгенге көндә үзебезнең дистанцияны үттек, Аллага шөкер. Бераз гына авыррак, но еләнәбез. Шул сезгә дә тәкъдим итәбез инде чаңгыда күбрәк шугыз. Сәламәт булыгыз, авырмагыз. Иң мөһиме шул хәзерге көндә. Рәхмәт сезгә. На соревнованиях в Сабах я уже не первый раз. Каждый год сюда езжу, приезжаю, занимаю места, никогда без места не езжала. Проехала хорошо, самочувствие нормально. Было тяжеловато. Первый год прям вообще. Все остальное хорошо. Ярышларда мәктәп укучылары да, иң өлкән яшьтәге спорт яратучылар да узышты, җиңүчеләр грамота һәм акчалата бүләкләр алды. 5 гыйнвар көнне исә Яңа ел бәйрәмнәренә багышланган чаңгы ярышлары буенча Саба муниципаль районы беренчелеге узды. Ярышлар егетләр һәм кызлар, шулай ук ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында ГТО комплексы нормативын үтәп оештырылды. Чарада Байлар Сабасыннан Орча, Кукмара шәһәре, Нократ аланы, Теләчедән дә спортчылар килгән иде. Бу инде без яңадан чаңгы трассасына җыелдык.
Бүгін енді яңадан шоуға яшып көрәбіз. Мұнда енді бүгінгі кім тілей, шул шоуға. Бүгін мына 2 атамыз қалып кергенік. Бүгін енді яңадан шоуға яшып көрәбіз. Кеше буран ие. Буран булмас дип буран дип тормадык. Кеше киштән лыжный трассаны әзерләдек. Бүгін яңадан әзерләдек. Бу яшка инде әйткәнемчә бүтән кеше катнашалар. Монда инде менә күренә орчалар күренә, балташлар күренә, маралар күренә, казаннар күренә монда. Яңадан Чаллы шәһәрдән 1-2 кешене күрдем. Шуңа күрә кем тели без һәрвакытта аларны куша алабыз, матур итеп үткәрәбез ярышны. И матур итеп шушы ярышлар үткәрәсен. Ярышлар алда да көтелә. 24 гыйнварда Саба чаңгы 2026 узышлары булачак. Хәрәкәттә бәрәкәт. Шуңа күрә кышкы саф һавада сәламәт яшәү рәвешенә игътибарны күбрәк бирик. 5 гыйнвар көнне Алтын туп спорт комплексында мини-футбол ярышлары футболчыларны һәм аларның җанатарларын җыйды. 5-9 гыйнвар көннәрендә Байлар Сабасының Алтын туп универсаль спорт комплексында мини-футбол буенча ачык яңа ел турниры үткәрелде. 5 гыйнвар көнне ярышлар 2015-2016 елгы малайлар арасында булып узды. Саба, Балташ, Теләше, Күкмара, Питрәш районнарыннан 12 команда көч сынашты. Ярышларның баш хөкемдары Фәрхәт Хәлиуллин. Цели у нас пишутся положения, и наша основная цель это привлечение детей к здоровому образу жизни, для определения хороших, сильнейших команд, также игроков. Уеннар бик кызу барды. Балалар өчен җан атарга килгән әти-әниләр кай вакыт балалар өчен үзләре мәйданга чыгып уйнардай булдылар. Мәсәлән, Саба районыннан турнирда 5 команда катнашты. Һөҗүмчеләрнең берсе Айдар Шакиров. Мини-футболны бик яратам, тренерым Ленар Гыйльфановичның да һәр әйткәнен үтәргә тырышам диде. Айдарның әтисе махсус хәрби операциядә катнаша. Ул әтисенә үзенең уңышлары, катнашкан уеннары турында һәр чак хәбәр җибәрергә тырыша. Мин атнага 3 көн тренировкага киләм. Безгә Ленарабый бик яхшы. Командаларның инде уен күрсәтүендә тренерларның да өлеше бик зур. Мин үзем 5 ел эшлим тренер булып, безнең команда Интер дип атала. Бүген безнең 2 команда килде. 16 еллар һәм 15 еллар. Балалар белән шоу миңа бик ошый. Балаларны бик яратабыз. Алар белән күңелле. Рәхмәт. Әти-әнияргә шулай безне хөрмәт итеп йөрткәннәре өчен, балаларын доверие иткәннәре өчен. Көне буе дәвам иткән киеренке уеннардан соң нәтиҗәләр билгеле булды. Беренчедә Саба, икенчедә Балташ, өченчедә Шәмәрдәннең яшь мини-футболчылары. 6 гыйнвар көнне Байлар Сабасының үзәк шугалагында ир-ат хоккей командалары арасында яңа ел бәйрәмнәренә багышланган ярышлар булып узды. Боз өстендә Мишабаш 2нче һәм Тимершик командалары көч сынашты. Тимершик һәм Мишабаш командалары беренче уенда очрашты. Исәп 7-2 булды. Тимершик командасы әлеге уенда җиңү яулады. Икенче уенда 2нче һәм Мишабаш командалары уен күрсәтте. Бу елның беренче турниры. Безнең инде дальше планда инде первенство Советского района по хоккею шайба башлагалы. Шуңа күрә турнирлар күп. Самый главный тенсоблык. Шунысын да исәпкә аласы килә. Яшь хоккейчылар белән бер рәттән өлкән яшьтәге уенчылар да боз мәйданында яхшы уен күрсәтте. Ярышның нәтиҗәләренә килгәндә беренче урынны Тимершик, икенче урынны Мишабаш, өченче урынны икенче командалар алды. Шулай ук иң яхшы капкачы һәм һөҗүмчене дә ачыкладылар. Саба йөзү бассейнында шушы көннәрдә район беренчелегенә ярышлар үтте. Биредә шөгыльләнүче егетләр-кызлар төрле стильләрдә йөзү осталыгын күрсәттеләр. Яшь йөзүчеләрне Саба йөзү бассейны директоры Гөлнас Сафина сәламләде, ярышларда уңышлар теләде. Шулай ук төрле бәйгеләрдә нәтиҗәле чыгыш ясаган. Бу спортта яхшы күрсәткечләргә ирешкән яшь йөзүчеләргә беренче, икенче, өченче дәрәҗәдәге разрядлар бирелде. Йөзүдә 2011-2018 елгы кыз һәм малайлар беренчелек өчен көч сынашты. Алар ирекле һәм брас стильләрендә 50-100 метрга йөзеп осталыкларын күрсәттеләр. Балаларына көч биреп торырга әти-әниләр дә килгән иде һәм алар балаларның сәләтләрен күреп сөенеп утырдылар. Жан аттылар. Призлы урын алучыларны исә соңыннан тәбрикләделәр. Киләчәктә дә саулык сәламәтлектә, иминлектә, илләр тынычлыгында яшәргә язсын. Бүгенгә менә шулар. Ә хәзер чыгарылышыбыз җырлы бүләк тапшыру белән дәвам итә. Безнең белән калыгыз.